Мостай Кәрим исемендәге Милли яшьтәр театры Акбулат башкорт халык эпосын сәхнәләштерде. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсимә Эштанова. Акбулат эпосын сәхнәгә сыгарган Башкортстанның атказанган сәнгать эшмәкәре республиканың Шәһзадә Бәбич исемендәге яшьтәр премия лауреаты Илсур Кадакбаев бүген безнең студияла. Һаумыгыз, Илсур Юлаевич. Хәерле көн. Илсур Юлаевич, һез яйды эпостарда сәхнәләштереп каршыларга гадәтләндегез шикелле. Үткән ел һезнең Зая Төләкмән һәм Һәүһәлу сыккайны, быел Акбулат эпосын сәхнәләштердегез. Менә шундайрак традиция барлыкка килде. Алла бирһә, бәлки икенче елга ла берәй үзебезнең башкорт халык эпосын сәхнәгә сыгарга тигән уй тууды, шулай итеп әйткәс. Был миңа калга шаяртып әйтһәгез дә традиция, ысынлап та миңа калга шундай гадәти ниндәйдер эшкә әйләнеп китһә, мин үзем бик шат булырдым. Чөнки мин моны әйтә килдем, ысынлап та Флорид Тагай Буляковтың хәтер кисәген эшләгәндә, Мостай Кәримдең көндәлектәрен укыганда, улар үзләре менә безнең бөек авторларыбыз шуны әйтә: безнең фольклор, безнең эпостарыбыз аяк астында яткан хазина, тик без уларны нишләптер күрмәйбез һәм улар белән эшләмәйбез дигән, шулай итеп үзләренең көндәлектәрендә язып киткәннәр. Миңа калга ысынлап та шулай, чөнки белүебезчә, бит инде драматургияга килгәндә ул бик шундай катмарлы жанр һәм без театрда эшләгән кешеләр безгә гел җитмәй драматургия һәм шуга карата без күп үзебезнең прозага мөрәҗәгать итәбез. Менә эпоска килгәндә инде был яктан кызыксыну һирәгрәк. Драматургия унда бармы? Бар, әлбиттә бар. Иң безнең төп эпосты алганда Урал Батырды, менә хәзер мин әдрәк сагыштырып әйтәм инде, Акбулат эпосы белән бергә, унда әлбиттә бар яклап матур шундай драматургия, төпле драматургия, философия ягынан да, образлар ягынан да уныһы асылып яткан һәйбәт шундай кем менәндер, халык менән иҗат ителгән микән. Менә безнең Акбулат эпосында без уны Самрау батшага бирдек. Был Урал Батыр эпосының авторы итеп үзебез уйлап сыгардык инде. Шул Урал Батыр эпосы был яктан бик сифатлы драматургия ягынан. Акбулат эпосына килгәндә, әлбиттә, без шулай ук мына Зөһрә апай Буракаева менән бергә без оригиналь пьеса авторлары дип үзебезне игълан иттек. Ягъни эпос нигезендә. Эпос нигезендә, унда инсценировканы ул итеп эшләп безгә җитмәне инде материал. Шуга без шунда һөйләштек һәм актерлар белән һөйләшкәндә лә ысынлап та я булмаһа ул Акбулат эпосының шундай ук Урал Батыр һәм эпос булган һәм бик әз генә уның өлеше калган. Югалтканбыз дигән фараз бар инде, безнеңсә. Чөнки һуңынан менә шигъри юлларга килгәндә улар бик аз һәм һуңынан проза белән генә күп сюжет вакыйгалар әйтелеп китә. Миңа калга был һуңынан индерелгән ниндәйдер өлештәр. Бында ысынлап та бер образ бирелә лә, онытыла. Шуннан менә мәсәлән Алмаз Кылыска килгәндә, без Алмаз Кылысты Һәүбәнгә башта бирәләр, атаһынан кормартка калган дип укадак, алтын укадак дип, ягында алтын хезмәт бирелә, ул алтын түгел. Шуннан нисектер ул юкка сыгала, бер нисек тә аңлатылмайды, кайдан Алмаз Кылысының кулында барлыкка килә. Һәм без менә шул Алмаз Кылыс нисек тап булуын, табуын бит инде үзебезгә уйлап сыгардык. Шуннан Шүлгән образына килгәндә бит инде, менә Шүлгәнде бөтәбез Урал Батыр эпосынан беләбез, ул кеше. Шүлгән Акбулат эпосында күл түбендә яшәп ята. Шунда буталсык, уны Акбатша дип тә ундай атайдар, ул нисектер яхшы. Шуннан һәм иң зур һорау туды инде Акбулатка карата, чөнки Урал Батырда язылган әзрәкәй әйтә 7 дюймды ебәрдем. 7 дюйм улар Акбулатта тота алманы, гәрлегеннән 7 йондоз булып калдылар, итегән йондоз булып бит инде. Һәм ни сәбәптәндер Акбулат эпосында Шүлгән
Акбулатка ултырып, бер ничә тапкыр сыкха, давыл күтәрелә, шундайрак шулай итеп ядылган. Шүлгәнлек батшалыгына барып эләккән. Нисек эләккән, ниңә ул уга ултырырга мөмкинчелек бирә үҙенә атланырга Акбулат, был моны аңлап итмәнек инде. Шуга бәлки Урал Батыр һәм Акбулат эпос араһында тагы ла ниндидер бер оригиналь эпос булгандыр һәм без уны ла югалтканбыз. Бәлки шулайдыр да, ундай да фараз булды, чөнки мына уның логик дәвамы булган хәлдә лә ниндәйдер зур өлеше төшеп калган. Сәбәбен табарга инде, ни өчен Акбулат безнең күл төбендә йөреп ята. Һәм Акбулатты уйнаган актерга шулай ук ул, минеңсә, теге пәйгамбәрде уйнаган гамәк. Ул бит инде аппак һәм уның теге бер ниндәй дә кире яктары юк хымак килеп сыга. Һәм әлбиттә актерга улны бик кыен уйнау. Ничек хайланыгыз актерга? Хәзер уны әйтеп китермен. Иң тәүсиратта буны шул нәмәне табырга әйттем инде. Нисек уны кире яктарын булдырырга ошо образның, Акбулаттың һәм шуга менә шул килеп сыкты инде. Акбулат, Карабулат. Бына уның ике асылы бар. Ул шулай итеп әйләнә бара инде. Һәм ысынлап та бу яктан теге уның күл төбендә булуында үҙебеҙгә аңлаттык инде һәм кешегә лә шул шүлгән менән килешеү төҙөп, алданып, шулай итеп уны шүлгән күленә бикләп ҡуйҙык. Актерҙарҙы һайлаганда ул ниндәйҙер актерҙарҙы тәғәйен беләһең ролдарға, ҡайһы берәүҙәре менән теге эш барышында танышып һайлау була инде, сөнки ул теге гел шундай кастинг теге миңә оҡшаны ғына түгел, мына һин ҡуйған талаптарға һәм һин автор биргән талаптарға ул тап килергә тейеш инде, сөнки ҡайһы саҡта ягъни роль үҙе һайлай актерҙы. Шулай итеп әйтергә мөмкин. Образлаш системаһы был эпостың бик ҡыҙыҡ ҡына, шулай бит. Илсур Юлаевич, беҙҙең башҡорт йәмғиәтендә шундай ҡыҙыҡ бер күренеш бар. Күберәк эпостарҙы сәхнәгә һорайбыҙ. Шул ваҡытта теге яки был эпосты сәхнәгә сығарһа, бик һаҡ ҡарай тамашасы. Бына әле һеҙҙең яңы ғына үткән, бер тапҡыр ғына тамашасыға тәҡдим иткән был спектакль буйынса ла фекерҙәр төрлө генә, фекерләр бер яҡлы ғына булырға тейешме? Һеҙ режиссер булараҡ нисек ҡабул итәһегеҙ? Фекерҙәр төрлө булырға тейеш. Тик миңә килгәндә, минең үҙемнең фекерем шулай, ҡайһы бер кеше Акбулат эпосын үҙе уҡымайынса, Урал Батырҙы уҡымайынса тәнҡитләргә ашыға. Миңә шуға ғына асыуым килә, сөнки белмәйенсә теге нисектер һүҙ башларға баҙнат итәләр. Ана шул яҡтан әлбиттә дөрөҫ түгел һәм әлбиттә театр ул бит инде бөгөнгө тормош менән йәшәгән сәнғәт һәм әлбиттә беҙ бер нисек тә әлеге заманса ҡулланған үҙебеҙҙең театрҙағы нисектер алымдарыбыҙҙы кисәге алымдар менән алмаштыра алмайбыҙ бит инде. Ҡатып ҡала алмайбыҙ. Сөнки кемдер бәлки театрҙа оҙаҡ йөрөмәгәндер, бәлки нисектер үҙенең күҙаллауы бардыр. Был обыска ғына түгел, любой пьесаға әйтергә була. Ләкин был яҡтан әлбиттә тәнҡитләр алдынан аңларға кәрәк. Ни сәбәптән бына ошондай бирелеш, бәлки ниңә бына тап ошо образдарҙы ҡалдырғандар, сөнки, мәтәлән, Акбулат эпосына килгәндә Мәсимханды беҙ алманыҡ, Айһылыу тигән образды беҙ алманыҡ, бөтөнләй ысынлап та буталыш китә, шулай. Сура Батыр эпос, Сура Батыр һәүбәндең атаһы, уны үлтереү теге сюжетін беҙ уны оҙаҡ тотоп килдек тә, шунан да баш тарттыҡ, сөнки төп шул яуызлыҡ менән яҡшылыҡ көрәшенә ул ҡамасаулай. Шуға бер аҙна премьераға бер аҙна ҡалғас ҡына шул сюжеттан баш тарттыҡ, сөнки теге логик аҙағына барып итә алманыҡ инде, нисек уны тамамлап ҡуйырға. Беҙ уйналған һайын шул ниндәйҙер яңы моменттары асыла бит инде, күрәбеҙ, шуға әлбиттә был яҡтан да эш дауам итә.
Заятүләк мәһәү-һалау, Акбулат, бәлки трилогия булыр, бәлки хатта пенталогия булыр, артабан эпоска тотынырга ниятегез бармы? Ниятем бар, һәм бында шуны аңларга кирәк, ул безнең башкорт эпостары бит икенче берниндәй дә театрда куелмай. Һәм куелмаячак, чөнки уларның үзләренең кайһы бер теге халыктарның эпостары юк бит инде. Ул ысынлап та теге кайдалар мин ишеткәйнем, халыктың бик боронго булганын исбатлай эпостары булуы. Менә ул Якутияла уларның эпостары бик күп, Хакасияла улар гел мөрәҗәгать итәләр, шуга безнең бу яктан байлыгыбыз зур. Шуга карамастан, шул ук Бурятияла, Якутияла безнең эпосты куйырдар дип уйламыйм, чөнки үзләренеке бар. Шуга үзебезнең шундай бурысыбыз эпостарды әлбиттә сәхнәгә сыгарырга һәм китап вариантында калу, әлбиттә, ул тамашасы ягынан бик аз. Ул югалту, һәм кумман үзебезнең мәдәниятебез өчен. Менә шул ук әлеге вакытта Юла группаһына килгәндә бит инде улар шулай ук үзебезнең тарихи шундай зур комарткыбызды популярлаштырырга зур көс индерделәр. Һәм бу яһәттән миңа кемдер һорай ине, белеп эшләнегезме? Мин әйтәм, юк, улар да без эпоска, Акбулат эпосына тотынганда әлбиттә белмәйләр. Без дә улар нимә эшләгәнен без белмәй. Ул ничектер бер вакытта килеп сыккан. Улар шул үзләренең эпоска карата мөхәббәте булган. Без үзебезнең яктан бит инде шулай ук был жанрга битараф түгел һәм шуга бер вакыттарак килеп сыкты. Чөнки без менә улар Урал батыр эпосында гына образларны алабыз. Безгә килгәндә без Акбулат эпосын эшләһәк тә бик күп сюжет нисек Урал батырдан Акбулатка үзгәреп китүде күз уңында тотып Урал батырга мөрәҗәгать итәбез. Гел безнең унда Урал батыр булмаһа ла, менә һуңгы сүзләре шулай ук Акбулат Урал батырга әйтә инде, менә мин һинең хатаңды кабатланым, маһайым, батырлыгы Урал батыр бит инде шулай дип әйтә. Батырлыкка маһайып, кәңәш карманым, уңышсыз юл айланым дип үзенең шул үлер алдыннан әйтеп куя бит инде. Без дә шундайрак текст алып, шуны үзебезгә үзгәртеп, шулай ук безнең спектакль шул сүзләр белән тамамланып, Урал батырның төп сүзләре кеше булһын затыгыз дигән үзгә йыр яздык. Димәк, киләһе ел Милли яшьләр театрында Акбулат спектаклен карарга мөмкин. Киләһе мизгелдә шулай бит. Рәхмәт сезгә, әңгәмәгезгә, уңышлы иҗадыгыз уңышлы булсын дигән теләктәбез. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортстанның атказанган сәнгать эшмәкәре Илсур Казакбаев мәһәлләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.